Барчагызны да бөек шагыйребез Тукай бәйрәме көне белән чын күңелдән тәбрик итәбез. Әлеге уңайдан Маяк редакциясе һәм җирле Бердәм Россия партиясе белән берлектә шигырь бәйгесе игълан иткән идек. Әлеге бәйгедә 25 бала катнашты. Барысы да бик актив, үзләренең уңган, булган сәләтләрен күрсәттеләр. Бүген инде без, ниһаять, менә шушы бәйгегә нәтиҗә ясарга җыелдык. Тукай бәйрәме, Тукай көннәре, туган тел бәйрәме. Сезне барыгызны да шушы матур бәйрәм белән бик зур рәхмәт, хөрмәтле балалар, әти-әниләр. Сез барыгыз да җиңүчеләр, барыгыз да җиңүчеләр. Үзебезнең туган телебезне, татар телебезне матур итеп өйрәнергә, үзебезнең балалар бакчасында, мәктәптә татар телендә сөйләшергә, балаларыбызны өйрәтергә, хөрмәтле әти-әниләр. Татар телебезне онытмаска, туган телебезне, ничек Тукай әйткән, и туган тел, и матур тел дип әйткән бит, шулай итеп матур итеп балаларыбызны тәрбияләргә язсын. Балаларыбыз исән-сау булсын, яхшы иттереп укысыннар, үзебезнең Азнакаебызның чын патриотлары булып үссеннәр. С праздником, бәйрәм белән, рәхмәт сезгә, хөрмәтле балалар. Дорогие друзья, дорогие дети, я очень рад вас видеть здесь, потому что я знаю, по какому поводу мы здесь собрались. И здесь очень много всяких грамот, наград, поздравлений. Я знаю, что они все заслуженные. Я вам желаю участвовать во всех конкурсах, которые есть, во всех конкурсах побеждать. И мы всегда будем вас награждать как победителей. Сегодня большой светлый праздник в Татарстане. Я еще раз с этим праздником поздравляю. От нефтяников Татарстана, от руководства Татнефти, всего самого лучшего. Татнефть всегда поддерживала молодежь и будет поддерживать, я думаю, уверен в этом. Поэтому еще раз вас с праздником и желаю вам хорошего будущего. Всего наилучшего. Азнакайда инде ул татарча белү һәрвакыт әйбәт иде. Татар халкы, татар кешесе күбрәк, ә менә инде яшь балалар, бәләкәй балалар шушы телне белеп, өйрәнеп укысалар, бу киләчәктә бик тә кирәк инде. Үзебез дә, менә без белгән кешеләр дә, аннан соң менә безнең редакциядә, башка безнең эшли торган кешеләр, бөтенесе шушы телне тагын да өйрәнергә, балаларга әйтергә тырышырга инде барыбызга да. Эч поша, яна йөрәк, хәсрәт эчендә уйда мин. Ичмасам иптәш тәүкил, тик икәүбез туйда мин.